Аларны бакчада җырларга да биергә дә өйрәткәннәр. Тагын да күбрәк белемне иртәгәдән мәктәптә ала башлыйлар. Чистайда яңа уку елы әнә шулай бер көн алдан башлана. Школа это самое главное. Вот новый микрорайон, он бы был неполноценным, если бы не было здесь вот такой школы. Иртәгә сезнең уку елы башлана, сезне барыгызда белем көне белән котлыйм. Укугыз уңай булсын, сезне барыгызга да исәнлек саулык. Лицейда 800 бала белем алачак, аларны 50 мөгаллим укытырга әзерләнә. Шуларның берсе Сирина Зарипова. Яңа кабинетымны күрдек, бик җиһазландырылган. Наша школа очень большая, мы хотим уже учиться. Очень довольна. Очень хорошее пространство. Спорт актлар залы бассейн. Бу мәктәпнең төзелеше республика бюджетына 700 миллион сумга төшә. Биредә физика, математика тирәнтен укытылачак. Максатлары районның социаль-икътисади үсешенә үзеннән өлеш кертәчәк инженерлар үстерү. Моның өчен шәһәрдәге Милли тикшеренү институты филиалы белән килешү төзелгән. Миссия школы время выбрала нас. Безне сайлаган заман. Без бик шат, чөнки эшләргә, укытырга шундый матур мәктәптә бик зур дәрәҗә безнең өчен. Менә шулай матурына башлап җибәреп, эшләрбез, укытырбыз, тәрбияләрбез һәм яңа уку елы үзенең алдына куйган бурычларын матур итеп башкарып чыгарыр дип өметләнеп калабыз. Нәтиҗәдә мәктәпне тәмамлап вузда укыган инженерлар Чистайдагы менә бу оешмада эшли алачак. Алар автомобиль компонентлары, электрон җайланмалар җитештерә. Занимаемся производством отопительных радиаторов бытовых. Это наша разработка. Монда 90 кеше хезмәт куя. Быел 800 миллион сумлык товар җитештерганнар. Шәһәр бюджетына алар саллы өлеш кертә. Заводтан Рөстәм Миңнеханов Чистайның ял паркына юл тотты. Ул республика программасы буенча төзекләндерелә. Буш торган паркларның халыкка файдасы юк. Алар аралашу мәйданы булырга тиешлегенә басым ясый ул. Яңа парк спорт стадионы территориясендә урнашканга күрә төп игътибарны әлбәттә спортка биргәннәр. Иң кызыклы урыннарның берсе әнә теге канат юлы һәм менә шушы скейт парк. Элек ишек алдында йөргән булсалар, хәзер бөтен Чистай егетләре шушында шөгыльләнә. Biz монда элек футбол уйныйдык, а хәзер монда футбол качан бетә, без паркта утыра алабыз. Площадкада уйный алабыз. В скейт-парке очень хорошо кататься. Здесь много места есть. Можно было только поиграть в футбол, а сейчас можно сходить на скейт-парке покататься, на батутах попрыгать. Яңа кырылмаларга ия булган Чистай районы киләчәктә шулай итеп районны алга җибәрәчәк яшь буынны яңа шартларда тәрбияләргә җыена. Чистайдан Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.